Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тур эфирда сезне сәламлый мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы, матур эш көне тели. Бүген 10 август, пәнишәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән? Шуларның берничәсен карап үтик. 10 август көнне халыкара биодизель көне билгеләп үтелә. Экологик чиста ягулыкның бу рәсми булмаган бәйрәме аның беренче кулланылышы истәлегенә багышлана. 1500 елның 10 августында Португалия су сәяхәтчесе Диогу Диаш тоткан курсыннан читкә китеп, ялгыш бер җиргә килеп төртелә. Бу Мадагаскар утрауы була. Диаш Европага әлеге утрау турында беренче булып мәгълүмат алып кайта. Җәйнең кояшлы матур көннәрен татарстанлылар паркларда, бакчаларда, елга буйларында үткәргә бик ярата. Бу гаҗәп түгел, чөнки республикабызда мондый иҗтимагый урыннарда ял итү өчен меңләгән мөмкинлекләр тудырылган. Ә менә шәһәребезнең үзәгендә урнашкан борынгы һәм серле Эрмитаж бакчасы турында бик үк белеп бетермиләр. Тарих битләренә күз салсак, әлеге бакча үзенең исемен берничә тапкыр үзгәрткән. Төрле елларда ул Износков, Александров, Изге Николай бакчасы булып торган. Бүген исә аның исеме Эрмитаж бакчасы. Һәм без әлеге серле урынга бергәләп сәяхәт кылырбыз. Эрмитаж бакчасы тирә-яктан Чапов, Некрасов һәм Маяковский урамнары белән чикләнгән. Мәйданы 4 гектар чамасы. Тарих битләренә күз салсак, 19 гасырда бу урында Ворожцов фамилиялы дворянның утары торган. Ул кешенең каты куллы булуын күпләр белгән. Берәр ялгышлык эшләгән өчен хезмәтчеләрен, ягъни крепостнойларны камчы белән кыйнап үтергән һәм аларны бакчадагы чокырлы җирләргә үзе күмеп куя торган була. Дворянның вафатыннан соң ниндидер сәбәпләр аркасында янгын чыгып, 1848 елда бу йорт тулысынча янып бетә. Караучысыз калганга күрә утарның бакчасы чытырманлыкка әверелә. Караңгы төшкәннән соң, бакча аша кайтучы кешеләргә бу урын ничектер куркыныч булып тоела башлый. Ул бакча аша йөрми башлыйлар, аны шикле, начар урын дип атыйлар. Утар озак вакытлар ташландык хәлдә торган. Аннары шәһәр җитәкчеләре бу урынны тиешле дәрәҗәдә чистартып, ял итү бакчасы иткәннәр. 1906 елда бакчаны Эрмитаж дип атый башлаганнар. 2015 ел Татарстанда парклар һәм скверлар елында Эрмитаж бакчасы кабат яшәрә. Яңа асфальт юллар салына, матур эскәмияләр куела, күп кенә яктырту җайланмалары урнаштырыла. Агач куаклар утыртыла, хәзер аларның саны 500дән артып китә. Эрмитаж бакчасы үзенең яшьлеген кабат кичерә сыман. Ул казанлыларның һәм килгән кунакларның яраткан ял итү урынына әйләнә. Соңгы 1-2 елда бакчадагы агачларда матур рәсемнәр барлыкка килде. Аларның авторы рәссам Альберт Закиров. Ул агачның зарарланган, черегән урыннарында әнә шулай тулы сәнгать әсәре булдыра. Альберт әйтүенчә, башта зарарланган агач урыны чистартыла, бакыр купорос белән эшкәртелә. Шулай итеп, паразитлар, бактериялар, лишайлар юк ителә. Рәсем акрил буяулар һәм махсус маркер белән төшерелә. Альберт Закиров мондый рәсемнәрне 2017 елдан бирле ясый. Сез дә әлеге матурлыкны үз күзләрегез белән күрә аласыз. Эрмитаж бакчасына рәхим итегез. Инде алда әйткәнебезчә, Казан парклары һәм бакчаларында мәдәни тормыш кайнап тора. Менә бу ялларда да без сезне зур чарага чакырабыз. Шимбә 12 август көнне Казаныбызның Горький исемендәге ял паркында Итил, Идел буе халыкларының яңа этник мәдәнияте фестивале уза. Әлеге чара турында тулырак итеп студиябызның бүгенге кунагы Казан шәһәре башкарма комитетының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Айсылу Элерон сөйләр. Айсылу, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көннәр. Соңгы елларда этник фестивальләргә игътибар ничектер Татарстаныбызда артты. Ни өчен һәм бу нәрсә белән аңлатыла икән? Шунда бик матур тенденция. Менә соңгы 3 елда бигрәк тә инде шундай этник милли чаралар Казанда да, республикабыз күләмендә дә уздырылып тора. Хәтерләсәгез, 21 ел безнең туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел дип игълан ителгән инде Татарстанда һәм бер карасаң сәбәпчесе шулдыр да. Аннары Рәсәй күләмендә дә бит инде безнең халыкларның мәдәни мирасы елы булды 22
12 ел. Хәзер дә безнең традицияләр елы дәвам итә Татарстаныбызда. Бу үзенә күрә шулай ук тәргеш биреп тора торгандыр әлеге чараларны үткәрергә һәм шул вакытта җәмгыятьтә дә ихтыяҗ бар. Үз тамырларыңны өйрәнү, янәшәндә яшәгән халыкларны белергә тырышу, күршең, синең белгән дусларың кемнәр алар. Менә бу да шулай ук ихтыяҗ булу да үзенә күрә аларның артуына сәбәпчедер һәм бу бик матур күренеш. Без төрле чаралар үткәрәбез Казанда да, алар барысы да төрле эчтәлектә һәм шул вакытта аларны шушы миллилек төсмере берләштерә торгандыр. Ихтыяҗ бар. Һәм шуңа өстәп инде, әлбәттә, чаралар үткәрелеп тә тора. Һәм менә Идел буе яңа этник мәдәнияте фестивале турында сөйләсәк, ул инде 3нче тапкыр рәттән уздырыла. Шулай бит? Беренче тапкыр Казан гаилә үзәге территориясендә үткәрелгән 2 көн рәттән. Анда 9000-га якын тамашачы килде бит инде. Менә былтыр һәм инде быел Горький паркының зур яшел аланы билгеләнде. Шушы территорияда үткәрелә безнең әлеге чарабыз көн дәвамында, көндезге 12-дән кичке 10-га хәтле шул бер территорияда зоналарга бүленеп, ул параллель рәвештә анда активлыклар бара. Шунда концерт площадкасы да эшли, шунда фудкортта, балалар мәйданчыгы, анда инде алар төрле остаханәләрдә катнашалар. Лекторий зонасы, монысы сүз уңаеннан безнең быел беренче тапкыр оештырылган шундый площадка мәйданчык дип әйтик инде. Алдагы елларда ул юк иде. Шулай ук бик кызыклы урын булырга тиеш безнең тамашачылар өчен. Һөнәрчеләр ярминкәсе, күргәзмә зонасы, кыскасы менә шушы яшел алан буйлап сәяхәт итеп бер урыннан бер урынга күчеп, илһамланып, яңа хис кичерешләр, тәэсирләр алырга була көн дәвамында. Димәк, инде ял көннәре ничек үткәрергә белмисез икән, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне 12 август көнне Горький паркына көтеп калабыз. Менә бик күп итеп кызыклы итеп сөйләдегез, Айсылу. Хәзер менә концерт программасы турында аерым тукталыр идем, чөнки чынлапта аның инде төп өлеше шушы концерт карау булачак. Халыкны җәлеп итү урыны бит инде. Халыкны җәлеп итү урыны концерт, шушы мәйдан дип әйтик, музыкаль мәйдан һәм ел сайын бу Итил фестиваленең музыкаль сәхнәсендә яңа исемнәр яңгыратырга тырышабыз без, ягъни кабатланмыйбыз. Узган елда катнашканнар инде яңа елда катнашмыйлар, чөнки безнең менә шушы этно юнәлештә эшләүче кешеләребез, артистларыбыз, төркемнәребез байтак, һәм аларның һәммәсен дә күрсәтергә кирәк. Аларның кайсы берсе инде шактый узак эшли, ләкин әле танылып өлгермәгән, шуңа күрә аларны да халык күрсен, ишетсен, аларның иҗаты белән танышсын өчен шундый мөмкинлек бирү максатыннан шундый кагыйдә дип әйтик инде бу. Ел саен яңа исемнәр ачу, башкаларны килүчеләрне аларның иҗаты белән таныштыру мөмкинлеге. Һәм әйтүемчә, менә 12-дә ул концерт площадкасы эшли башлаячак, һәм төнге 10-га хәтле анда 13-кә якын башкаручы үз иҗатын тәкъдим итәчәк. Алар барысы да безнең форматка туры килә торган этно юнәлештә иҗат итүче, ләкин барысы да төрле. Һәрберсе үзенчә, үзенең төсмерен өсти, үзенең ничектер карашы анда сизеләчәк, чыгыш ясаганда да. Төрле төбәкләрдән киләләр икән. Әлбәттә, Татарстаннан да безнең Татарстан катнашучылар да бар, шул мәсәлән Кайнар, Дышать, шулай ук безнең анда Башкортстанда, Удмуртиядә, Мордовиядә, Самардан да, һәм әлбәттә хедлайнерларыбыз да бар, безнең ел саен хедлайнерлар була. Бу ел инде ул Санкт-Петербургтан Сетлерс төркеме һәм Мәскәүдән Сюзанна чыгыш ясаячак. Ул инде йомгаклый безнең әлеге фестивалебезне үзенең чыгышы белән. Матур афишабыз да бар безнең. Әйдәгез карап китик әле, шулай экранга бирсәгез иде. Бу инде катнашучылар һәм төрле регионнар дигәннән алар безнең музыкаль сәхнәдә генә түгел, шул ук һөнәрчеләр ярминкәсендә дә без күрәчәкбез төрле өлкәдән килгән һөнәрчеләрне, ягъни анда безнең Казаннар гына түгел, Татарстаннар гына түгел, шулай ук анда Ижауда, Уфада барысында күрәчәксез. Алар да менә шушы милли этник кул эшләнмәләрен хәзерге заманга яраклаштырып, ягъни бүген без аны куллана алырлык итеп эшләнгән әйберләрне инде тәкъдим итәчәкләр һәм теләгән һәркем аны сатып ала алачак. Фудкорт зонасы да шулай ук килдең дә анда теләсә нәрсә ашап киттең дигән сүз түгел. Монда да шушы милли этник концепцияга туры килгән ризыклар тәкъдим ителәчәк безне. Менә кичә генә матбугат очрашуыбызда журналистлар белән һәм анда инде Гүзәл Сәгыйтова шундый фикер әйткән иде, заманча форматны барысы да кабул итеп бетерми. Bunlar арасында каршылык табигый күренеш булса да, ләкин инде барыбер менә бу фестиваль аларга ничектер шушы этник мәдәниятне күрсәтүнең бер башлангычы булсын иде дип. Менә ничек уйлыйсыз? Менә бу каршылык булмасын өчен без үзебезнең
мәдәнияткә булган карашыбызны ничек тәрбияләргә тиеш икән? Шуннан да беренче килгәндә үк кемдер кабул итмәскә дә мөмкин. Чөнки беләсезме, төрле караш булырга мөмкин. Менә безнең мирасны ничек бар шулай сакларга һәм шул килеш кенә аны буыннан буынга тапшырып барырга дигән карашта булган кешеләр дә булырга мөмкин. Шул вакытта яшьләр әлбәттә бу мирасны бүгенге заманга туры китерәсе килә. Ничектер аны бүген хәзер кулланасы килә. Нишләп бу ничектер бер артефакт шикелле генә бер сакланып кына барырга тиеш, бәлки без аны хәзер яраклаштырабыз, аңа яңа сулыш өреп, бүген үзенчә яшәтә башлыйбыз дигән карашлы яшьләребез әлбәттә аны музыкада да, кул эшләнмәләрендә дә, дизайнер, мәсәлән, кием элементлар белән хәзер бигрәк тә без күрәбез, кешеләр тартыла бит инде үзләренең хәтта образларында да милли орнаментларны, элементларны кулланырга, аксессуарларда, ничектер менә бу чагылыш табу, бу хәзер бигрәк тә популярлашты. Һәм монда әлбәттә менә шушы замана кешесенең үткәннәрне бүгенге көнгә яраклаштырырга тырышуы. Һәм әлбәттә кемдер моңа берникадәр каршылык белән карарга мөмкин, ләкин мин менә мондый фестивальләргә ачык күңел белән килергә тәкъдим итәр идем. Чөнки без өйрәнгән инде бер кысаларда яшәргә, билгеле бер башкаручыларны тыңлыйбыз, билгеле бер музыкага гына без мөкибән, шулай бит, билгеле бер урыннарга гына йөрибез, башкаларны без ничектер үзебез күрмибез дә, сизмибез дә кебек. Менә мондый урыннарга килсәң, ачык күңел белән син күрәсең. Аха, менә мондый иҗат та бар икән, менә булай итеп яшәүчеләр дә, менә мондый кызыксынулар да бар икән кешеләрдә дип кабул итә башлыйсың, һәм синең дә бу кысаларың киңәя, нәрсәдер сиңа ошый башлый, барысын да кабул итеп бетерү мөмкин түгел, һәркемнең үз зәвыгы бар, үзенең кәеф белән төрле музыка тыңларга була. Шуңа күрә менә беренчедән ул йөрергә төрле урыннарга, бергәләп, менә гаилә белән бигрәк тә ул шулай ук менә буыннар аралашуына бик ярдәм итә дип уйлыйм мин, үзеңә түгел. Менә оныгыңны алдың, мәсәлән, син әби кеше икән, бабай кеше икән, яисә анда менә барыгыз төрле 3-4 буын очрашып бер урынга килгәч, карыйсың, кем ничек кабул итә? Кара әле, минем оныгыма менә бу ошый. Ул бит аны хәтта мөнәсәбәтләрне дә, бер гаиләдәге мөнәсәбәтләрне ныгытуга да бик зур этәргеч. Менә мин чынлап та сезне карап торам, төрле чараларга барсак инде, сез һәр вакыт гаиләгез белән йөрисез, Айсыл. Бу бик матур үрнәк. Әтиегез, әниегез, үзегез, сеңлегез һәм инде балаларыгыз барысы да бер мәйданда очраша. Һәм инде бу әлбәттә булар уртак эмоциялар, алар әлбәттә инде ярдәм итә гаиләне дә ныгытырга, аралашасың, аннары тагын кайларга барасың килә. Менә шуңа күрә бу чараларга чыннан да барырга кирәк. Беренче чиратта ул сезгә бәлки сәер тоелса да, тукта, монда мин белгән җырчылар да юк бит. Нишләп йөрим монда? Барып, карарга кирәк, күрергә. Менә башка төбәкләрдән көн саен шулай килеп тормыйлар безнең. Алар нәрсә эшли, алар нинди җыр башкара, яшьләр нәрсә белән сулый дип әйтик инде. Аллага шөкер, безнең Татарстаныбызда мондый мөмкинлекләр бар, иң мөһиме. Әгәр дә менә теге бер нидә генә яшәсәк бит, шулай ук кызык булмас иде. Шуңа күрә бер Казанда гына кайнасак, шулай ук күңелсез булыр иде. Шуңа күрә менә бу тәҗрибә уртаклашу мәйданында бит безнең Итил фестивале, менә бу диалог дип әйтик, мәдәниятләр диалогы. Төрле төбәктән җыелалар, бер-берсенә иҗатлар белән танышалар. Шунда ук без күрәбез бер-беребезнең охшашлыкларны. Чөнки әлбәттә алар бар. Ничә ел гасыр дәвамында бергә яшәп, без үзебезнең мәдәниятебезгә бер-беребезнең тәэсир итмичә калмаганбыз. Һәм шул вакытта аерымлыклар бар. Без аларның барысын күреп, менә бергә алга таба шулай ук матур итеп дус яшәргә өйрәнәбез. Менә миңа бик кызык, үзегез сез этник музыканы тыңлыйсызмы? Һәм кемнәрне тыңлыйсыз тыңласагыз? Гомумән шундый төрле музыканы тыңлыйм. Мин дөресен әйткәндә бер генә юнәлешне сайлаганмын икән дип әйтә алмыйм. Балалар иҗатында тыңлыйм. Хәзер бит Аллага шөкер, безнең балаларыбызга да мөмкинлек бар бит иҗат итәргә, яңгыратырга җырларын. Балалар музыкасында, шул этникта, популяр музыкада, классикада, һәммәсе дә кайф буенча һәрберсенә урын табыла. Һәм иң мөһиме безнең менә шушы Казанда да шушы һәрбер юнәлешкә игътибар бирелә. Тыңларга була. Шул ук мәсәлән безнең оркестрларыбызда чыгып уйный бит Казанның мәсәлән шул Шәрык клубы территориясендә бит инде Камал театрының оркестры уйнаган чараларга барып бөтенләй башка эмоциялар алып кайтам. Безнең этник шушы чараларга барып, анда гомумән икенче атмосфера. Менә аларның һәрберсен кабул итәргә кирәк. Шунда үзең дә башкача дөньяны ярата башлыйсың, тагы да күбрәк. Аннарсын менә безнең гөлаларны яратып без чакырабыз студиябызга Зәкәрия фольклор төркеме бар име? Алар 7
Идел буе халыкларында яшәүче 7 халык телендә җырлыйлар. Ә менә беләсез микән сез, башка төбәкләрдән шулай ук төрле телләрдә җырлаучы һәм инде шулай ук татар телендә дә җырлаучы коллективлар бар микән безнең? Безнең гомумән менә хәзер Татарстанда гына түгел, күрәбез менә шушы фестивальләрне уздырганда да заявкалар буенча, гаризалар буенча да күренә безнең әлеге юнәлештә эшләүче коллективлар, башкаручылар арта. Димәк, бу чыннан да моның сәбәпчесе ихтыяҗ, тыңлаучысы бар димәк, тыңларга теләүчеләр, шулай бит чыгыш ясау мөмкинлекләре димәк арта, мондый чаралар булу бик яхшы. Ә менә аларның репертуарына килгәндә, әлегә мин төгәл әйтә алмыйм үзем шәхсән татар җырлаучылары бар микән? Мин уйлыйм бардыр дип. Ник дисәң дә, безнең менә шушы элемтә төрле урыннарда катнашу, аларның репертуарына да йогынты ясамыйча калмый торгандыр. Чөнки менә шул Зәкәрия төркемедә ул да бит инде менә шушы экспедицияларда җыйган материаллар белән эшли. Шулай тыгыз элемтәдә төрле безнең халыклар оешмалары белән дә һәм булар иҗатка тәэсир итмичә калмый. Әлбәттә, һәрберсен күрергә кирәк. Сез бик дөрес фикер әйттегез, Айсылу. Безгә ачык булырга кирәк һәм шул очракта инде әлбәттә без үзебезнең мәдәниятебезне саклап, киләчәк буыннарга да үстерә алачакбыз. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә сезгә уңышлар телибез әлеге фестивальдә. Көтеп калабыз фестивальдә. Тапшыруыбызны Идел буе халыкларының яңа этник мәдәнияте фестиваленең узган елга катнашучылары ABM Project төркеме чыгышы белән тәмамлыйбыз. Әмма матур клипны караганчы, әлеге төркем турында берничә сүз әйтми китә алмыйм. Балачактан музыкага гашык, сәләтле Әлмәт егетләре Артур Җамалетдинов һәм Владимир Федоров эксперименталь музыкаль проект тудыра. Алар кайчандыр безнең әби бабайларыбыз җырлаган элеккеге халык җырларына заманча сулыш өреп, яшьләр кичә тәкъдим итә. Сез дә тыңлап карагыз әле. Әмин Айзелә Батырханова һәм